Rayonыбыз әледән әле кунаклар кабул итеп тора. 4 июльдә безгә Тукай районыннан кунаклар килде. 33 кешедән торган пенсионерлар делегациясе иңелек Оргамак от спорты мәктәбендә, Сабантуй мәйданында, Кояшлы ык ял зонасында булды. Мөслим туган якны өйрәнү музеен кунаклар ошатып калды. Аның бай булуын билгеләп үтте. Кайбер әйберләрне без балачакта хатırlыйбыз. Менә бу тукма станогы бар иде безнең авылда әбикәй. Tukitırganı, itiginde küp eyberler, tanış eyberler. Bizim balacaktan. Bik yaxşı işlegensiz, alıp barıcılarga rahmet, uyuşturucularga rahmet. Muzeydan soң делегация rayonның үзәкләштерелгән китапханәсендә дә булды. Менә шушы ык буе сабантуйлары, урыннары, ондагы менә ясалган төрле корылмалар, төрле менә шул чыбыктан ясалган инструментлар, и бөтенесе менә табигый, авылча, настоящий дип әйтәсем килә. Кешеләре ачык йөзле, шундый каршы алып, матур итеп елмаеп каршы алып торасыз. Мөслим әле мин беренче тапкыр килүем, Мөслимгә шуңа күрә инде әле миңа калса якын тирәдә шушы дәрәҗәдә культура ия булган төбәк юктыр дип беләм. Искиткеч пөхтә, чиста, бөтен җирдә килгән искиткеч күп үсемлек, чәчкәләр күз явын алырдай. Мәдәният йорты кошында кунаклар өчен районның Сүнмәс дәрт ветераннар ансамбле чыгыш ясады. Алга таба делегация мемориаль комплекска таба юл тутты. Батырлар йортын карап чыкты. Аннан соң план буенча Тукай скверы, Тукай мәктәбе һәм Җәмигъ мәчете иде. Лейсан Сабирова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.